Август Муслим җәмгыяте районыбызда эшләүче иң ире авыл хуҗалыгы предприятиесе. Аның җирләре 32 мең гектар мәйданны били. Бу җирләрдән мул уңыш алу өчен бүгеннән үк кызу эш кайный. Ташлыяр авылыннан Илмир Ихсанов 19 яшеннән авыл хуҗалыгы техникасында эшли. Август Муслим ишканнан бирле ул биредә тырыш хезмәт куя. Һәр төрле техниканы йөгәнли алган тәҗрибәле механизаторга заманча чәчү агрегатын да ышанып тапшырганнар. Мин Август агрофирмасында 5-6 сезонга керәбез инде. Тракторлар яңа, чәчүләр әйбәт кенә бара. Яңа техник инде. Эшләү уңай, әйбәт алай. Вакытында, ошаталар вакытында. Семинарларны ошамалар вакытында чыгалар, алай тоткарлык юк. Бүген һәр минут исәптә. Эш көйле барсын өчен һәркемнең үз вазифасына җаваплы каравы кирәк. Үрәзмәт авылыннан килеп эшләүче Илдус аганың авыл хуҗалыгында эш тәҗрибәсе зур. Безнең шоферларга молодец, семинарны ошламаны вакытында китереп торалар, кич димиләр, төн димиләр. Постоянно үзеклек юк. Августлар чәчүне тәүлек әйләнә салып бара. Икешәр чәчкече булган бригаданың туктаусыз эшләве 2 сменага корылган. Август Муслим басуларында бүген барысы шундый 5 бригада эшли. Бүген көндә 8700 гектар чәчтек. Общий 30% тәшкил итә инде безнең барлык җирлектән. Әйткәнчә 12 агрегат эшли. Һәм инде параллельно безнең күзге будайга сыйык ашламалар белән тукландыру бара. 6000 гектарның 3000 гектарына керттек инде ашлама. Август Муслим җәмгыяте пар җирләре калдырмый, әкренләп алар 4 культуралы чәчү әйләнешенә күчеп бетәргә планлаштыралар. Басуларда техник культуралар һәм бодай гына булачак. Кукуруз һәм үлән ферма тирәсендәге басуларда үстерелә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.